19 май матбугат көне. Бүгінгі жәмғиятта журналистның ролін инди. Милли матбугат сифатлы мәгълүмат җиткерәме. Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, барыгызны беренче ратта һөнәри бәйрәм белән котлап үтим. Чынында журналистлар өчен бәйрәмнәр күп булса да, аның һәркайсы үзенчә кадерледер инде. Кагыйдәне барыгызда белә, килешмәсәгез сызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Менә гадәттә без инде бәйрәм турында сөйләшергә яратабыз, журналист өчен бәйрәмнең әһәмиятен инде дип, ләкин быелгы вакыйгалар журналистның ролен күпмедер дәрәҗәдә үзгәртеп тә куйганды. Шул ук социаль челтәрләрдә булсынмы, шул ук матбугат чараларында булсын. Журналистларны кемдер гаепли, кемдер тәнкыйтьли, монда инде төрле фикерләр һәм карашлар яши. Чынында башта пандемия вакытында табиблар беренче планга чыкты. Менә бу фаҗигадә укытучыларны алдынгы рольгә чыгардылар. Менә сезнеңчә журналист нинди рольдә ул? Ничек уйлыйсыз, Гөлнара? Мин беренчедән Кырышылышында куйган сорауга тукталасым килә. Милли матбугат сыйфатлы контент тәкъдим итәме дигез. Без кайчан үзебезне алдан ук менә шундый тәнкыйтьләүдән туктыйбыз. Ни өчен милли матбугат сыйфатлы контент тәкъдим итмәскә тиеш? Бүгенге көндә татар матбугатында нинди жанрда телисең, нинди сыйфатта телисең, нинди форматта телисең, бөтен матбугат тәкъдим ителгән һәм алар барысы да үзенең алдына куелган максатына ирешеп бара. Ул шәхси басма булсын, дәүләт басмасы булсын, интернет булсын, басма матбугат булсын. Арда барысында да фикер төрлелеге дә, жанр төрлелеге дә һәм бөтен заманча алымнар да кулланылган. Барысы да. Моны турында алга таба сөйләшебез. Менә бүгенге журналистның портретын ачыклыйсы иде. Кем ул? Чөнки хәзер блогерлар да үзләрен журналист дип атый башладылар. Кемнең телефоны бар, кемнең мәгълүматы бар һәм кем бәлки беренчерәк җиткерәме, үзен инде күпмедер дәрәҗәдә журналист дип саналырга лаеклымы ул? Данил, син ничек уйлыйсың? Бүген журналист кем ул дигән сорауга минем ничектер иң алда шул килеп чыкты. Журналист бүген ул игътибар өчен көрәшүче кеше. Менә элек алай булмаган. Элек мәсәлән газета чыгарганнар, ул миллионлаган тираж белән чыккан. Бу синең аудитория, сиңа ишле-бишле анда капшык-капшык хатлар килгән бөтен илдән. Хәзер журналистның максаты бөтен теләге күрсәтү, үзеңне күрсәтү, мине ишетсеннәр, мине күрсеннәр, чөнки русча әйтмешли менә шундый борьба за аудиторию бара. Искәндәр, килешмәйме бу? Мин моның белән алай ук килешеп бетмим. Чөнки журналистиканың максаты аудитория өчен генә көрәш булган очракта бу бөтенләй теге ничек дип әйтим, татарча әйткәндә пошлы булыр иде, әйме? Мин максаты димим, мин хәзер ничек дип күз әйтәм. Журналистика нәрсә дигән, журналист кем ул дигәнгә, аның билгеләмәсе бар. Журналист ул шул эш белән шөгыльләнүче кеше, журналистика белән шөгыльләнүче кеше дип кенә бәяләнә аны, әйме? Шуңа күрә ул мәсьәләдә минемчә журналист ул бүген халыкның фикере. Чөнки халык фикер туплап утырмый. Аны без бирәбез менә мондагылар, халык аның белән я килешә, я килешми. Килешкән очракта да без аларны берләштерәбез. Килешкән якка, яме безнең белән, анда Илфат Файзрахманов дөрес әйтә ди. Икенче як әйтә, юк, Искәндәр Сиражи дөрес әйтмәде ди. Менә шушы без икегә берләштерүче фактор һәм милләттә фикер тудыручы. Аның бит теге каршы фикердә, уңай фикердә, ул бит тудырылган фикер, аны без тудырганбыз. Халык бит ул җыелып фикер чыгарып утырмый, ул бездән ала шуны. Шуңа күрә пропагандада да журналистика эшли. Пропаганда эшләре. Бүгенге көндә журналист ул универсаль солдат сыйфатында баса торган шундый һөнәр иясе, ул блогерда күпмедер дәрәҗәдә, ул СММщикта, ул веб-редакторда, ул басма матбугатны тәкъдимдә итә, видеода төшерә, монтажда ясый, ул бөтен әйберне, менә Данилның фикере белән күпмедер дәрәҗәдә килешергә була, ул игътибар өчен көрәшүче шундый бер кеше, чөнки менә заманнан артта калмас өчен син шушы бөтен сыйфатларны үзеңә алырга тиеш, шуның өстенә син белемле булырга тиеш, җитез булырга тиеш, оператив. Ләкин шул вакытта менә журналист мин инде теге шыркышсайм, заманында конкуренция аз иде. Ләкин журналист булып китү өчен зур сират күперләрен кичеп үтәргә кирәк иде. Менә 100 меңләгән, миллионлаган тиражлы газеталарда, телевидениедә эшләдек, һәм без бик аз идек. Конкуренция юк иде. Бүген конкуренция, ләкин менә бүген кем аз генә сөйләшә ала, кем генә ничек бөтенесе дә журналист бүген. Ике кешенең берсе журналист, блогер, интернет социаль челтәрдә, һәм бу бик зур җавапсызлык, бик күп теге тикшерелмәгән фактлар социаль челтәрнең негатив фикерен бүген инде әнә шушы. Ләкин тагын бер момент бар монда. Журналистлар менә коллегалар арасында да игътибар иткәнем бар. Менә минем мәсәлән шул ук язмамны фәлән кеше укыды һәм мин анда топ 5 исемлеккә эләктем дип. Анар кемдер әйтә, менә минем карауларым күбрәк башка, мәсәлән
шул ук минем коллегаларыма кара дип. Журналистның хәзер төп максаты шул караучылар саны артыннан кууга әйләнеп бара түгелме, Риманчы Гөлисем? Беренчедән, журналистның моңа кадәр дә, моннан соң да әле дә иң төп вазифасы ул мәгълүмат туплау һәм төгәл оператив рәвештә аны халыкка җиткерү һәм төрле фикерләрне җиткерү. Икенче бер әйбер, рейтинг артыннан куу бардыр, чөнки блогерлар да барлыкка килде, ләкин блогерлар журналисттан аермалы, алар үзенең информация өчен, мәгълүмат өчен җавап тотмый. Журналистның вазифасы ул төгәл, дөрес, җаваплы итеп бу эшкә карау һәм мәгълүмат җиткерү. Элекелектән дә тиражлар зур булуы мөһим булган, телевидениедә шул ук хәл, ниндидер социаль челтәрләрдә ниндидер лидер мнение икән журналист, ул шулай ук әйбәт, чөнки безгә үзгә фикер җиткерүче кирәк һәм безнең журналистлар, татар журналистлар арасында андый шәхесләр бар. Әгәр дә менә андый фикерләр җиткерә икән, бу бик Юк, яхшы. журналистика үзгәрдеме бу очракта? Мәгълүмат җиткерү дигән әйбердән генә. Мәгълүмат җиткерү дигәндә бүген ул журналист түгел, ул репортер. Менә ул җигереп барды, тиз генә вакыйганы күрсәтте, сүрәтләде, үз фикерен әйтмәде, бөтен якларны тыңлады, китереп бирде. Журналист дигәндә ул зуррак мәгънәдә аның үз фикере булырга тиеш, ул үзе җаваплылыкны алып барырга тиеш. Журналист бүгенге көндә менә Гөлнара башлаган иде аны, журналист бүгенге көндә судта юрист, фермада зоотехник, басуда агроном һәм башкалар театр ниендә. Юк, электә шулай булган инде. Ансы әйе. Менә бу без шуннан килеп, һәм хәзер шул өлешенә килеп җитәбез. Бүген Илфат әйтте бит, менә конкуренция булса да, бүген журналистика сайыгуын әйтте, әйме? Бүген ул сайыкты нәрсә өчен, менә алар бүген судья да түгел, юрист да түгел, беркем дә түгел. Бүген билимсез кешеләр килә дә журналистикага, эшкә алырга кеше табып булмый. Шуңа күрә бүген менә теге сыйфатлы контент мәсьәләсендә башлап җибәргән. Тизлек, оперативлык, әйе. Мәсәлән, вакыйга уза, әйе. Өчен җаваплылык кимеде бүген. Бетте дәрәҗәсендә әйтергә була, кайбер шулык, мәсәлән, мәгълүмат чыгару дөрес булмаган мәгълүматны биргәндә. Журналист җаваплылык бар. Ләкин менә мисал китерик, берәр чара узды ди, аннан мәсәлән шулык видео контент җибәрделәр ди, шулык вакытта оператив рәвештә ниндидер хәбәр бирделәр ди, һәм шулык журналист инде саллыгына, фикерлегенә, инде тәҗрибәле журналист үз мәкаләсен куйды ди. Берсен укыйлар һәм шулык караулар җыя ул, икенчесенең ачып та карамаска мөмкиннәр. Бу нәрсә? Бу хәзерге ничектер теге тирәнгә кирип фикер йөртмәүгә бәйлеме, Исчекмисың? Мин аннан дип санамыйм. Монда менә без һәр вакытта да теге җыелышабыз да бүгенге заманның теге казанышларын, казанышы да түгел инде. Менә бүгенге заманның үзенчәлеген тәнкыйтьли башлыйбыз анда. Telegram каналлар әшәке, анда TikTok'та әшәке. Ул бит ялай түгел. Менә заман үзгәрә, заман белән бергә журналист үзгәргә тиеш, ул аның эше. Менә кемдер сез әйтәсез бит, менә блогер төшергән дә җибәргән дип. Нәрсә комачаулый, мәсәлән, журналистка төшереп җибәргән. Андый эшләр бар бит. Менә мәсәлән, без күрәбез, шулай ук ниндидер, мәсәлән, мәгълүмат чараларын, алар бик оператив эшлиләр. Менә без аны үзебез дә күреп торабыз. Әгәр дә син оператив баргансың, оператив шулык видеоны төшергәнсең, җибәргәнсең икән, син җыясың, сиңа кем комачаулый? Һәм шушы видеоны төшерүче кешеләр белән эшләргә сиңа нәрсә комачаулый? Бер нәрсә дә комачауламый. Юк, комачаулау бер, менә шулык саллы аналитик мәсәлән язмалар бүген кирәкме алар укучыларга? Аналитика әлбәттә һәр вакытта да кирәк. Сез минем хәзер әйтәсе килгән фикеремне әйттегез. Мин журналистика сайгайды димәс идем. Тагын бер тапкыр әйтәм, төрле журналистлар, төрле журналистика бар һәм электә шулай булган. Бүген дә шулай ук. Дөрес, бүген ниндидер җаваплылык хиссен киметте интернет безнең, әмма журналистикада җаваплылык хиссе киметмәде. Башка мәсьәлә, сезне менә аналитик шул дәрәҗәдә тирән язмалар ничә процент кешегә кирәк? Менә шунысы бар. Аларга кирәк ниндидер криминал, шоу-бизнес, җиңел әйберләр һәм кайвакыт шул хәтле менә күңелгә тия, укыйсың шул хәтле әйбәт материаллар, шул хәтле милли мәсьәләләр күтәрелгән, аналитика, зур эш эшләгән журналист. Шуның янында кемнеңдер бала табу яки туган көн уздыру турында хәбәр меңәрләгән просмотр җыя. Мин бу моны ниндидер шулай ук тенденциясе дип әйтер идем. Бу бит инде безнең татарга гына кагылмый, ул бөтен дөньяда шулай. Шуңа күрә монда
бөтен нәрсә ниндидер күләмдә булырга тиеш, тегесен дә язучы кеше булырга тиештер инде аны мәгълүмат чарасында. Монысында һәрберсе үз аудиториясын Социаль блогерлар өчен җаваплылык юк дип әйтергә Журналистка мөнәсәбәт ничегрәк үзгәрде икән? Чынында бүген журналистларга хөрмәт бармы? Без очратабыз, менә бу фаҗига мисалында да әйтергә була. Мәсәлән, күп кенә шул ук җырчылар булсын, анда ниндидер депутатлар булсынмы, фикерләр белдерде социаль челтәрләрендәме. Менә ни өчен сез булай да кешенең мәсәлән тирән кайгы дип, һәм сез инде артларыннан барып, мәгънәсез сораулар бирәсез. Ни өчен сез аларга шундый вакытта да инде артларыннан барасыз? Мин аңлыйм, ул сезнең эшегез, ләкин аның кадәр үк кешелеклек сыйфатларын югалтырга ярамый бит инде дигән фикер бар. Бу журналистның эше менә монда ни эшләргә? Ничек урталыкны табырга? Монда шундый әйбер. Әгәр дә син аны язмыйсың икән, анда язып чыгачаклар шул кешеләр бөтен дөнья язганда бу татар журналистлары кайда йоклап ята дип. Андый вакыйгалар да булганы булды. Бездә шундый зур фаҗигалар булганы булды. Мәсәлән, мин әйтмим инде теге тәгаен кайсы журналистлар икән. Мәсәлән, шул Болгария баткан вакытта шундый әйбер булды. Кемнәрдер әйтеп язып чыктылар, шулай дип бөтен дөнья яза, ә безнең татар журналистикасы гына йоклап ята. Шуңа күрә бөтен мондый вакыйгалар булган вакытта бөтен дөньяда да журналистлар алар алга фронтта һәм эшлиләр. Шуңа күрә монда әдәпсезлек түгел. Мәгълүмат нәкъ шулай. Сезгә бер әйбер нәрсә әле. Мәгълүмат табу әдәпсезлек түгел, әмма дә ләкин менә бу хәлләр буенча караганда, менә без үзебезнең Инстаграмда язып куйдык. Җәмәгать, без канга баткан балаларны элмәячәкбез, без агач төбендә елап утырган абыйны элмәячәкбез, без кабер өстендә елаган ата-ананың видео фотоларын элмәячәкбез. Трафик югалтсак югалтабыз, әмма без үзебезне югалтмабыз дип язып белдек. Һәм безнең иң күп комментарий җыйган молодцысыз дип лайк җыйган пост шул булды. Язырга кирәк. Булды икәннең язырга кирәк. Элеке башка крайность булган. Самолет төшкәнне язмаганнар Советлар Союзында. Шулай бит. Самолет төшкәнне дә язырга кирәк, Болгария батканны да язырга кирәк, мәктәптә атыш булган да язырга кирәк. Әмма безгә кирәкле, җәмгыятькә кирәкле өлеше аның 10%. 90% аның менә шушы теманы смаковать итү, урысча әйткәндә, менә шушы каралыкка, уфтану, нитү, кешеләр карыйлар, менә балалар елыйлар, име. Ә юридик якын барысы да тәртиптә. Мәсәлән, балалар канга баткан яталар, аларның инде битләрен әз генә нитеп үзгәртеп, танмаслык итеп биргәннәр. Ә балалар ята, фотография шул ук. Һәм дә юридик яктан бар да нормаль. Самалар иң күп карау җыяда. Карау рейтинг артыннан куанчы, аны оныта. Ә менә журналистиканың киләчәге турында без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшыру бүген матбугат көне һәм шуның айдан журналистның роле турында инде сөйләшә башлаган идек, ләкин мөнәсәбәт менә халык тарафыннан, кешеләр тарафыннан үзгәрде микән журналистка? Мәсәлән, шул ук Илфат абый, сез эшли башлаган чорда ничегрәк иде, хәзер мөнәсәбәт ничегрәк? Чөнки шул ук мәсәлән минем әти дә сөйлидер, журналистны инде күпмедер дәрәҗәдә шуны зурлап, районга барганда каршылап, аңа инде ничектер барыбер әле дә бар инде андый. Хәзер андай бер күренәме, юкмы? Бар инде, бар дәүләт тиңнәрен шулай. Журналистика 84 елда килдем һәм теге совет чорында күрдем, социализм, коммунизм төземәкче булдык, анархия чоры һәм менә бүгенге чор. Дөрестән дә теге журналистның сүзе ул вакытта үтемле иде. Без күптә түгел идек. Аның сүзе үтемле иде. Берәр тәнкыйть материалы чыкса, без запросларда биреп маташметриек. Инде ул тәнкыйть материалына җавап киләдер. Аны төзәтү чаралары күреләдер. Әлбәттә, анда нәрсә тәнкыйтьләргә ярый, нәрсә тәнкыйть әмәскә, андый нәрсә калыплар бар иде. Бүгенге сыман ук. Ләкин бүгенге көндә журналистның дәрәҗәсе халык тарафыннан күтәрелде дип әйтә алмыйм. Аның белән генә бәйле түгел. Бүген элекке заманда ул булган менә журналист халык өчен бәлки үзенең ниндидер проблемасын каядыр җиткерү һәм хәл итү өчен бердән-бер кеше, бердән-бер усул булган. Ә бүген халык турыдан-туры түрәләргә дә, бөтен кешегә мөрәҗәгать итә алар. Шул ук Инстаграм аша да, ВКонтакте аша да шалтыратып та үзенең сүзен җиткерә алар. Шуңа күрә бәлки ул журналистның авторитеты төшү күпмедер дәрәҗәдә шуның белән дә бәйледер. Әмма шуның белән беррәттән барыбер менә редакциягә мөрәҗәгать итүчеләр бик күп һәм журналист язмасының шуннан да хәл ителгән проблемалар, сораулар, уңайга алар шактый. Мин дәвам итәм Гөлнараның, чөнки менә журналистларны сүгәләр бер нәрсә эшли алмыйлар да, ләкин газеткә һәм телевидение, радиога шалтыраталар. Хәтта лампочка безнең янмый, сез шалтыратыгыз. Шул кадәр кызык, хәтта ниндидер криминаль вакыйгалар булса да. Бу ни ялганрак ничектер сүз, журналистиканың бәясе бармы, юкмы, түбән төшкән дигән. Мин мәсәлән бу көнне ул мәсьәлә хәл ителмәгән булса, ул 2 ел
елдан соң хәл ителергә мөмкин, яки 1 елдан соң аны күрсәтмиләр, күпертмиләр генә. Һәм безнең журналистиканың бәлки ниндидер җитешсезлеге, без журналист менә бу мәсьәләне күтәрде һәм җиренә җиткерде дип әйтә алмыйбыздыр бәлки. Бу кызыклы фикер яшенә безнең телевизиягә шалтыраттылар, мәсәлән, индер вакыйга була, индер җинаят кылынганмы, беренче ратта телевизиягә шалтыраталар. Сез полиция хәбәр иттегезме дигәч, юк, башта сезгә сез хәл итә алмыйсызмы яны дигән фикер Әле ул булды. вакытта үзләренең исемнәрен дә әйтмиләр. Сез килеп хәл итегез әле дип әйтәләр. Советы белән хәл итәсе әйберләрне дә безгә шалтыраталар. Җитәкчелек тарафыннан, Искәндәр, сез бит шулай ук тәнкыйди материалларында, район башлыкларында инде әзрәк шимиткәләп аласыз. Менә хәзер үзгәрде мөнәсәбәт. Һәм элек ничегрәк иде. Шулай ук менә материал, сез инде әзерләгән материал, мәсәлән, чыкмасын өчен мөрәҗәгатьләр, анда инде шалтыратулар, андый күренешләр бармы? Андый әйберләр бар, чыкмасын өчен хәзер кай вакытта теге нитү өчен, мактану өчен, элек бар иде шундый чир, әйме, мактату өчен акча тәкъдим итәләр иде. Хәзер сүпмәсен өчен тәкъдим итәләр. Шундый әйберләре бар аның, андый әйберләре. Әмма бер нәрсә бар. Журналистиканың чынлап та дәрәҗәсе төшә башлады. Ни өчен төшә башлады ул? Элек менә Совет чоры белән исәпләгәндә, Совет чорында Татарда ничә матбугат чарасы бар иде? 8-9 матбугат чарасы. Бүген 80-90 матбугат чарасы. 8-9 матбугат чарасында эшли иде бер 100 журналист булгандыр. Бүген без 1000гә якындыр мөгаен һәрбер гәҗиттә бер 5-6 журналист эшли бит, әйме. Менә шуларны исәпләсәң, һәм шуннан килеп чыга да, әле кешенең мәете суыны белгермәгән, аның әле каберенә алып чыгып кына баралар. Журналист җигереп килә, шундый журналистлар бар. Кабергә әле алып чыгарга күмәргә генә ул аның әнисенә балагызның шундый фаҗигале үлеменә сез ничек карыйсыз дигән ни белән микрофон, диктофон тәртәләр борын төбенә, әйме. Мин аңа аптырыйм, менә мин Данил белән килешәм. Кан, менә андый әйберләр безнең аның белән сөйләшкәндә бар. Менә мондый әйберне без яза алмас идек, ул дөрес әйбер түгел. Әмма контент өчен дигән әйбер бар. Чөнки аның хәтле матбугат чарасы нишләргә тиеш, әйме? Нәрсәдер бирергә тиеш. Шуңа күрә матбугатның дәрәҗәсе төшә. Алар мәйет турында, җыен юк бар турында язып бириләр, әйме? Артистлар турында. Нәрсә язырга шуның хәтле 80-90-100 матбугат чарасына? Татар аудиториясе бу фаҗигага кайтабыз икән, татар аудиториясе татар матбугатыннан белде бу фаҗиганы. Менә мин күрдем, минем коллегаларым да шул җирдә эшләде. Никадәр авыр булганын мин үзем беләм, андагы кешеләргә дә никадәр авыр булган һәм ул вакытта менә мәгълүмат, дөрес мәгълүматны җыеп һәм аны матбугатка бирү, ул бик нык зур җаваплылык. Һәм әйе, менә Рәмиз дөрес әйтә, без бармаган булсак, эшләмәгән булсак, татар журналистика менә шундый бер нәрсә язмый. Бүген кем беренче бирә мәгълүматны шул оперативлык ягыннан һәм хоры ягыннан алдарак дип әйтеп буламы? Беренче бирә торган мәгълүмат чарасы ул нәрсә дип сорасагыз, ул WhatsApp. Бөтен кеше моны белде WhatsApp'тан. Ата-аналар группасыннан, балалар бакчасы, якташлар, фәләндәр, әйме? Юк, менә без матбугат турында дип уйлыйбыз, үзебезне без журналистлар, без матбугат дип. Без югалтабыз аудиторияны менә шу WhatsApp аша. Һәм менә минем телевизор караучы кешеләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Әгәр дә сезгә WhatsApp'тан килгән икән, бигрәк тә ул яшьтәге кешеләргә ниндидер хәбәр, ышанмагыз. Иң беренче ышанмау булырга тиеш. Чөнки менә без күрдек, ничә фейк таралды. Әгәр сез күргәнсез икән, аны башка кешегә җибәрә күрмәгез. Алар җибәрә һәм бу мәгълүматтан да тизрәк тарала әле ул, әйе. Мәктәптә дигән әйбер таралган иде. Әйе, килеп керде, башка мәктәпне дә алганнар дип минем күршедәге офистан йөгереп кергәннәр, син беләсеңме диләр. Мен кисәтергә туры килде. Менә шушы фейк хәбәрләр аркасында аны бит әле закон каршында җаваплылыгы да бар. Менә шушы социаль челтәр бая әйтергә теләгән идем мин. Менә шапшак әйберләр белән, аңлашылмаган әйберләр белән тулды һәм ул тискәре йогынты ясарга мөмкин. Ә мине журналистның дәрәҗәсе дигәндә аңа журналистлар үзләре дә гаепле, үзебезнең дәрәҗәбезнең төшүендә. Без саллы материаллар, саллы гыйлемебез җитмәй, саллы язмалар әзерләргә, укучыларыбызга тәкъдим итәргә. Һәм менә Али Искәндәр әйтте, ниндидер сатылу да бар, ниндидер теге акча да кызыксындырырга мөмкин. Менә шуның аркасында да журналистның бүгенге көндә халык арасында абруе какшады дип санар идем. Журналистика гомумән үзгәрәме ул менә вакыт узу белән хәзер? Менә мин шунда әйтәм, менә без теге һәр вакытта да шулай үзебезне тагын бер әйтәм, менә тәнкыйтьлибез, әйме? Менә монда әйтелде, билгеле бер теге киртәләрне чыгарга ярамый дип. Мин әле әйтер идем, бу очракта безгә әле
ул федераль дөнья күләм мәгълүмат чараларына җиткәнче әле безгә чабасы шул кадәр дәрәҗәдәме, без әз генә нәрсәдер теге эшли башлаган идек, инде алай эшләргә ярамый дип утырга гына торабыз, инде теге башыбызны явдомике дип утырга. Менә мәсәлән карагыз, мәсәлән безнең ни дәрәҗәдә һәр вакытта да һәр мәгълүмат чарасын артында шәхесләр торган. Менә без бүгенге көндәге мәгълүмат чараларын карасак, үзебездәге күпме шәхесне санап чыга алабыз. Кемнәр бездә менә лидер общественных мнений дип әйтә алабыз, үзебездә эшләгән журналистлар. Шулар бит инде алар таныталар безне. Без әле теге нәрсәнедер телеграм каналлар белән без ни дәрәҗәдә эшлибез. Менә телеграмда ни дәрәҗәдә эшлибез. Мәгълүматны менә бүгенге заманның YouTube'лар безнең ул теге заваленный ята. TikTok безнең менә кайсы мәгълүмат чарасының гына бар. Бөтен дөнья шуннан мәгълүматны ала. Әле без теге әз генә бер адым атладык та, ой, без булай эшләргә ярамый дип һаман теге әйдәгез. Без төрле коралны Бу шактырса, моның белән ризалашырга кирәк, монда юшылык Корал кулланмагыз, ул татарча корал түгел дигән сүз турында бармый. Монда әхлак турында бара. Әгәр без Россиядән калышмаска дип чабабыз икән, мин Россиядә төрле матбугат чарасы күрәм. Мәсәлән, Life рулар күләм генә анда канда нидер, анда трэш. Аларның хәтта шундый сәхифәләре бар, рубрикалары, дич дип атала. Ягъни башка сыймаслык шаккатризм дигән мәгънәдә. Менә хорошо, әз генә калдым. Life хөрмәтле мәгълүмат чарасы. Һәм кемгәдер хөрмәтле. Миңа юк, мәсәлән. Һәм менә ни өчен бу фотолар китте? Әле бу фотолар бит журналистлардан китмәде. Мәсәлән, канга баткан кешеләр ята. Аны сатып ала федераль маскүлә мәгълүмат чаралары, ниндидер МЧС-тер, башка хезмәткәрләрдән ул әйберләр телеграм каналларда таралды. Ул ни булмады, матбугат чаралары аны кулланмады. Шуңа күрә из крайности в крайность кирәкми монда. Без бит тулаем канга баткан балаларны күрсәтте бик күп матбугат чарасы. Барабыз икән без монда. Кая атлыйбыз ул Ябылмаганда сорау калды. Менә ике авторитетлы матбугатта икесенең дә фикере авторитетлы булган кеше арасында басып тора мин. Алар икесе ике фикер әйттеләр. Мин бу очракта Данилны күбрәк хуплыйм. Без һәр кешенең этика һәм әхлак дигән әйбер күңелендә булырга тиеш. Менә шу күңелендә булмаса, ул канлы фотографияны да бастырачак, елаган бала артыннан да чабачак, кабергә баласын салучы ана янында да утырачак. Бу әйбер белән әллә нәрсә эшләп булмый. Моның белән кешенең кайгысын да шул хәтле күрсәтеп булмый. Аңа башкача ярдәм итәргә кирәк. Һәм безнең татар матбугатының үзгә бер миссиясе бар. Шуны онытмаска иде менә. Рейтинглар артыннан куганда, инде сара әйберләр турында язганда, без халыкны шул хәтле җиңел, канлы әйбергә өйрәтеп бетерәбез икән. Без аңа ничек тел турында сөйләячәкбез аннан соң? Алар башка матбугат чараларын өйрәнмибез. Без аңа ничек милләт турында сөйләячәкбез аннан соң? Аны бит инде бераз шундый фикерле, аналитик әйберләргә дә өйрәтергә кирәктер. Һәм аны без өйрәтергә тиеш. Без аны өйрәтергә тиеш. Без матбугатында ул әйбер бар ул Гөлнара. Миңа калса менә хосусый газеталарда матбугатта, дәүләт матбугаты да алар нидер балансны саклый ала. Әлеге вакытта менә кайсы газетаны ачма, элек сүгелгән газеталарда алар киресенчә бүгенге сәясәтне татар карашы аша аңлатып бирә торган материаллар язалар. Никадәр аны укыйлар, ул инде икенче мәсьәлә. Миңа калса ул якта менә татар матбугаты Олга бара дип әйтимме, олга бармаса да заманча атларга тырыша, азмы күпме бүгенге сәясәтне аңлаткан, чәйнәп биргән материаллар җибәрелә. Шуның белән бер рәттән безгә икътисад турында да, сәясәт турында да, нидер җәмгыятьтәге башка проблемалар турында да аналитик материаллар әзерләргә сәләтле журналистларны да әзерлисе бар. Монсы аерым мәсьәлә. Дигәндә, әлбәттә, теләсә нинди теманы, теләсә нинди язманы укырлык итеп язарга була. Аның өчен инде сәләтле журналистлар кирәк. Бүгенге журналистларның әйрәмис нәтиҗәсе әйтсәк, Тукай турында әйтүе дәйме. Менә Тукайның дөрестән дә мин килешәм дә Искәндәр белән. Тукайның әллә кайчан язган язмаларын укыйсың да бүгенге заман турында язган кебек алыймы. Әмма мин бер әйберне теге кабул итеп бетерә алмыйм. Ул әйтә бит, менә тәнкыйтьләгән кешеләрне шулай дип әйткән, булай дип әйткән. Ул заманда алай дип язарга яраган, Роскомнадзор андый тыюлары булмаган Тукай заманында. Әмма Тукай ул кисмәк өстендә кара кош дип язудан башка императорны тәнкыйтьләмәгән. Сез шуны исәптә тотсагыз иде. Бүгенге заманда татар матбугаты әле Путинны тәнкыйтьләргә мөмкин, ул вакытта Тукай императорны тәнкыйтьләмәгән. Бүгенге журналистиканың, шул исәптән милли журналистиканың ролен билгеләүдә Илфат абый нәрсә таянытасы барга тиеш? Иң беренче хаклык, дөрестлек, гадел сүз, үзенең теге якка да бу якка да битарафлык, бәйсезлек булырга тиеш. Ул чагында халык мәнфәгатьләрен генә куертып эшләгәндә журналистиканың киләчәге булачак, аны укыячаклар. Дөрестән дә вакыт узу белән журналистикада үзгәрә, мәгълүмат һәр вакытта да дөрес һәм гадел булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.